Hayırlı gün, hürmetli jurnal okuyucularımız. Мәгариф журналының апрель айы саны dünya күрде. Журналыбыз мәгариф uyuşmaları белән birlikte татар телен, milli мәгарифне саклау һәм үстерү юнәлешендә нәтиҗәле эшләп килә. Әлеге санда басылып чыккан Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгының мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Әхмәтҗанова һәм мәгарифне үстерү институтының татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдире Рәсимә Шәмсетдинова белән әңгәмәләрдә дә сүз әнә шул хакта барды. Milli мәгариф бүген катлаулы сынау чорын уза. Аның буенча белем алу телен һәм туган тел буларак өйрәнү телен әти-әни сайлый. Министрлык татарча укыту өчен шартлар тудыра. Ни кызганыч, милләттәшләребез баласының туган тел буларак өйрәнү өчен рус телен сайлый икән, чыннан да бүгенге көндә милли мәсьәләдә проблемалар булуына күз йома алмыйбыз, ди Лилия Әхмәтҗанова. Бүген татар теле ни өчен үги, мәктәптә генә аны саклап калып булырмы? Журналистыбыз әңгәмәдә әнә шул сорауга җавап эзли. Бу санда шулай ук Мәскәү татарлары штабы җитәкчесе Рөстәм Ямалиев белән әңгәмәне дә билгеләп үтәсе килә. Биредә ул башкалада яшәүче татар яшьләре, алар белән бергәләп оештырган чаралар, телебезне саклап калу өлкәсендә эшләгән эшләре турында сөйли. Яшьләргә һәрьяклап белемле булырга, һәрдаим үсештә булырга киңәш бирә. Инде бала үстерүче әти-әниләргә телебезне киләчәк буыннарга җиткерү өчен өйдә татарча мөхит тудырырга, бергәләп татар телендәге китаплар укырга һәм инде Яңа гасыр каналыннан татарча тапшырулар карарга киңәш бирә. Хәзерге вакытта Мәскәүдә Муса Җәлил исемендәге этномәдәни татар компонентлы урта гомуми белем бирү мәктәбе уңышлы гына эшләп килә. Рөстәм Ямалиев әти-әниләргә балаларын шушы мәктәпкә яздырсалар әйбәт булыр иде дигән киңәшенә җиткерә. Әлеге санда Мәскәү белән бәйле тагын бер язма урын алды. Март аенда Милли китапханәдә Темников татарлары турында китап тәкъдим ителгән иде. Аның авторлары Россия мөселманнары Диния нәзарәтенең мәдәният департаменты җитәкчесе Ринат Әбянов һәм тарихчы, журналист Марат Сәфәров. Проектның баш мөхәррире Россия мөселманнары Диния нәзарәте рәисе урынбасары Рушан хәзрәт Абьясов. Китап Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы уңаеннан бәйрәм итү уңаенна багышланган. Китапны тәкъдим итү кичәсенә килгән Татарстан премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы рәисе Васил Шәһрәзиев әлеге проектны оештыручыларга тарихыбызга зур өлеш керткән эшләре өчен рәхмәт белдерде һәм без берләшеп яшәгәндә генә милләтебезне саклап кала алабыз дигән фикерен дә җиткерде. Шулай ук әлеге санда 149-нчы мәктәп укытучыларының эш тәҗрибәсенә дә зур урын бирелә. Биредә март аенда безнең редакция белән берлектә милли тәрбия буенча түгәрәк өстәл булып узган иде. Татар халкының 100 еллар буе тупланып, буыннан буынга тапшырылган Милли тәрбия институты 21-нче гасырда ничек дәвам итә? 149-нчы лицей директоры Фирдәвес Вафина һәм шушы мәктәптә белем бирүче Россиянең гомуми белем өлкәсендәге мактаулы хезмәткәре Рәзинә Кәримуллина белән әңгәмәләрдә сүз әнә шул хакта барды. Моннан тыш, быел үткәрелгән ел укытучысы бәйгесе нәтиҗәләре уңаеннан уйланулар да игътибарга лаек әлеге журналыбызда. Инде тагын бер шатлыклы вакыйга белән уртаклашасыбыз килә. Әле яңа гына 2 федераль грант тоттык. Аның берсе мәгариф журналында бара торган Музейларда заман сугышы проекты. Биредә республикабызда һәм Россиянең төрле төбәкләрендә эшләп килүче музейларның эшчәнлеге һәм төрле проблемалар яктыртыла. Апрель ай санында сез Казан Кәримләр территориясендә урнашкан Ислам мәдәнияте музее турында белә алырсыз. Шуны да әйтеп үтәсе килә, хәзер газета журналларга язылу кампаниясе башланды. Бар җирдә бәяләр арткан чорда безнең мәгариф журналына бәяләр шул килеш калды. Димәк, журналыбызга язылыгыз, укыгыз, үзегездә безгә язмаларыгызны җибәреп торыгыз һәм төрле конкурсларыбызда катнашыгыз. Бердәм булып, бергә булып.